Xayrli irtaq oldu. Menim ismim Yigit. Һәм мин Ирекле шәһәрендә яшим. Монда бар нәрсә дә бар. Тик бер генә әйбер җитми. Hey! Гафу итегез. Ничек уйлыйсың? Дөньябыз зуррак түгел микән? Нәрсәдән? Без күнеккән яшәү рәвешеннән. Мин алай дип уйламыйм. Бүген үзгәрешләр булыр дип уйлыйм, Голди. Кемне күзәтәсез? Кем син? Күптән түгел урамда күрешкән идек. Ничек таптың мине? Үтерүче поезд янында сезне саклап торган идем. Егет, сөйләшү баласы бар. Ничек әйтергә дә белмим. Бу шәһәр уен гына. Нигәдер сине үбәсем килә. Тыңла әле. Син чын түгел. Аңламадым, кем үпте? Егет, Ул хисләр тоерга тиеш түгел бит. ул уенны үзгәртә белә. Мин монда иң якын дустым каршында утырам. Һәм аңа бар көчемнән ярдәм итәргә телим. Әйт әле, егет. Бу синеңчә чын түгелмени? Милли, ярдәм итә алмасаң итмә. Тик бу дөнья белән бу кешеләрдән башка минем бүтән бер нәрсәм дә юк. Рәхмәт, егет! Кем соң ул? Ирекле шәһәренең кечкенә генә персонажы игътибарны үзенә җәлеп итә башлады. Ул һәркемгә ярдәм итеп йөри. Зәңгәр күлмәкле егет? Дөрес әйтәсез. Тик аның кем икәнен беркем дә белми. Бу егет бөтен уенымны бозып бетерде. Аның популярлыгы мине борчымый. Сөртеп ташлагыз. Без булдырабыз. 2 көннән бу уенны сүндерәләр. Бу шәһәр мәңгегә юкка чыгачак. Коткарып карыйк. Шәп булдымы? Минемчә шәп. Бу дөньяны үзгәртә алабыз. Аның өчен бердәм булырга кирәк. Берни дә аңламыйм. Ләкин миңа ошый. Бу минем беренче тапкыр машина йөртүем. Монысын әйтмәсәң дә була иде. Без сине яратабыз, Зәңгәр күлмәкле егет. Рәхмәт. Сак булыгыз. Яхшы кешеләр идем.